Сәлем, дуслар! Бүгінгі тапшыруда біздің бек зор қонақ болашақ. Ол да болса көпкіне телепроектларын алып барушысы телевидение йылдызы деп те әйтсек бола. Енді 2002 жылы ТНВ каналы өз ішін башлағандағына ол енді танылған артист алып барушы еді. Тек туған елығына 2003 жылны ол да болса шибер, матур, ақыллы һәм енді иптеш алып барушысы бек яхшы кіші болған Шолпан Хазиева. Ой, рәхмәт, инде рәхмәт, Руслан. Ләкин син күпне тәҗрибәле булсаң да, барыбер сүзләрен дөреслеккә туры килми, бераз гына ялгышасың. Дөреслеккә туры килми, сине матур шибер дип әйтәм мин инде. Руслан инде. Ярый инде, ярашо ярдыгына. Бүгенге чыгарылышыбыз бит 1 апрельгә көлке көненә багышланган булачак. Шуңа күрә әзрәк шаяртулар, төрттерүләр, әзрәк күңел ачулар булыр. Шуңа күрә син үпкәләмәем, әзрәк кенә булыр инде бүген. Ярар, Руслан, әзерләнә тора алайса. Без башлыйбыз. Татарстан Республикасында юл җитүен ничек белергә тисезме? Әйдәгез алар белән якыннанрак танышык. Ой, мин беләм. Бу башваткыч түгел микән? Шундый матур сәхнә тамаклы сиңа карап тора. Якты өмет белән дәванием дип килеп кочаклап алулары. Руслан, минем сиңа бер әйтәсем килә. Әле менә Аллага шөкер, минем иптәш алып баручым шундый яхшы кеше булып чыкты. Ул үзе акыллы, зиһенле, аның белән эшләү үзе бер бәйрәм. Беләсеңме? Эй, шаймактысың, рәхәт булып китте. Туктале, син менә хәзер бүген 1 апрель бәйрәме булгачтан шуңа күрә төрттереп әйтәсеңме, яки шуннан да шулаймы? Бәхәр нәрсә? Белмим, Руслан. Ярар, әйдәле бу фикер синең күңелеңне бераз кытыклап торсын. Бүген шаяру көне. Без дәвам итәбез. Безнең өчен сез тирәт үткәнсез, сез иң гүзәл кеше икәнсез. Бүген чыннан да иң гүзәл кешеләр җыелган биредә, чөнки без сезнең белән ел укытучысы Бөтенрәсәй конкурсының региональ этабының җиңүчеләрен барларга җыелдык. Әйдәгез алар белән якыннанрак танышык. 800-дән артык укытучы 3 сайлап алу этабыннан торган ел укытучысы бәйгесендә катнашкан. Башта декабрь айында мәктәп этабы, гыйнварда муниципаль этап, февраль-март айларында зональ этап үткән. Конкурсантлар мастер-класс, ачык дәрес, сыйныф сәгатьләре уздырган, методик остаханәләр белән таныштырган, матбугат конференциясендә катнашкан. Катнашучы креатив, тырыш, белемле, акыллы булырга тиеш, балаларны яратырга тиеш беренче чиратта. Безгә чыннан да шын артистлар булырга кирәк. Елмаеп, матур итеп, һәм беренче дәрескә нык әзерлек белән кергә тырышам. Һәм шуннан чыгып инде укучыларның күңелен күреп, кызыксындыру уятып, матур итеп татарча сөйләшеп, шигырьләр сөйләп, укучыда кызыксыну уятырга тырышам. Бәйгедә тәҗрибәле укытучылар да, әле яңа гына үзләренең һөнәри юлларын башлаучылар да бар иде. Катнашучыларның барысында мәртәбәле жюри әгъзалары бәяли һәм аларның профессионаллекләренә шик булмавын ассызыклый. Жюри бик профессиональ яктан эшләп үзенең нәтиҗәсен ясады. Чөнки бернинди бер кайдан бер кем эндәшүче дә юк, сораучы да юк, әйтүче дә юк. Менә шул сөендерә. Димәк, бу бик объектив рәвештә бәя бирелгән һәм җиңеп чыккан укытучылар. Бәйгедә 8 номинациядә җиңүчеләр билгеләнде. Әтеп җиңүгә Казан шәһәре Мәскәү районының 2-нче лицей-интернатының тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Илсур Җиһаншин лаек булды. Сейчас я испытываю счастье. Счастье от победы. Я довольно долго к ней шел. Это было трудное испытание. Я помню тот вечер, когда мы с коллегой сидели, он сказал: слушай, Илсур, у тебя же может получиться. Давай. Я не поверил ему, но все-таки купился. Но теперь я понимаю, что все было не зря, что все мои коллеги, все мои ученики, мы все работали для этого. Я безумно рад, безумно счастлив, безумно горд. Бүләкләү тантанасына килүчеләрнең барысына да Шаян ТВ телеканалы бүләкләр әзерләгән иде. Балачак җыры һәм сәйлән фестивальләренең махсус альбомнары дөнья күрде. Анда җиңү яулаган җырлар, аларның сүзләре, ноталары, фонограммалары урын алган.
Кулыма менә шушындай бүләк алуыма бик шатмын. Без чит регионда яшибез, шунлыктан бу бүләк безгә аеруча ошаячак. Укучыларыма моны тапшырам һәм укучылар татар халык җырлары белән тагын да кызыксыныр дигән өметтә калам. Бәйгенең әлеге этабы тәмам. Хәзер укытучыларга яңа укучы гына аяк басасы гына кала. Әтеп җиңүче өчен әлеге конкурс тәмамланмый. Ул октябрь айында узачак ел укытучысы бәйгесенең йомгаклау этабында Татарстанда яклаячак. Мондый шәп остазлар булганда рәхәтләнеп укырга һәм тагын бер тапкыр укырга гына кала. Ә ял иткән арада һәр вакытта да безнең белән булыгыз. Тапшыруыбыз алга таба дәвам итә. Шулпан, менә бүгенге чыгарылыш чыннан да күңелле булырга шаптыра. Соң безнең һәрбер чыгарылышта шундый күңелле. Ансы дөрес инде, менә бүгенге уйлап карасың. Видеоязмалар да шундый кайфны күтәрә торган, кызыклаймы? Без бүген шаяртулар булачак, күлке көне, чынлап та бик кызык күңелле булачак, әйме? Бик менә көлүдән, кайф күтәрүдән акылдан шашар өчен без нәрсә генә җитми безгә. Нәрсә? Сиңа әз генә акыл булса тагын менә болай булган булыр иде яхшы. Шулпан, син бигрәк шаяртуларың усал. Ярар инде, Руслан шаяртамына бит көне шундый ярар инде, келәмә. Ярар, нишлибез? Беләсең, нәрсә җитми безгә, әйме? Нәрсә? Безгә берәр стандарт булмаган шундый берәр уен булса менә хәзер, әйме? Гомумән тапшыру булды дип әйтергә була. Юк, чыннан да бик яхшы булыр иде. Ләкин әйдә хәзер тамашачылар Созвездие йолдызлыкның район турының ничек узганы белән таныша торсын. Ә без синең белән уенга әзерләнәбез. Созвездие йолдызлык 23-нче Ачык Республика телевизион фестиваленең зона этаплары актив рәвештә дәвам итә. Сәхнәдә катнашучыларның үз-үзләренең тотышлары, костюмнар барысы да профессионалларча. Орша, Тләши, Соба, Болташ, Әтнә, Биектау, Кукмараның яшь артистлары Орша сәхнәсен дер селкетте. Татарстан Республикасында yol җитүе ничек белергә дисезме? Бөтен районнар буйлап Созвездие йолдызлык фестивале чын мәгънәсендә сәләт бәйрәме уздыра. Бүген шушындый талантлы катнашучылар белән без дә аралашырга өлгердек. Без Тләши районыннан, без Мисолька вокал ансамбле Елмай дигән җырыбызны бүген күрсәтеп үттек. Алга таба да шулай бергә уңышлар белән җиңеп кайтырга телибез. Без Әтнә районыннан килдек. 2 бию әзерләдек. Берсе татарча Аулак и партия дигән. Икенчесе русча Единственный дигән. Бүген без бер малы су дигән җырны җырладык. Ул халык җыры дип санала. 1000 катнашучы, 300-дән артык номер Созвездие йолдызлыкның 6-нчы зона этабы яңа йолдызлар ача. Бу фестиваль бик кирәкле фестиваль. Бу күп елларга алда карап балаларны тәрбияләү. Фестивальгә йөргән балалар барысы да бик тәрбияле һәм нинди генә һөнәр сайламасалар да алар чын кешеләр булып эшләргә өйрәнәләр. Җиңел генә бирелми ул сәнгать, көндәлек эш кирәк. Менә шундый эшләргә өйрәтә укытучылар балаларны. Аннан соң инде лидер булырга да өйрәтәләр. Чөнки җиңү өчен лидер булырга кирәк. Әлеге зона башкалардан аерым бер ичкерсезлек һәм самимилек белән аерылып тора. Балалар бик ачык ди жюри әгъзасы Алина Ивах. Катнашучылар 2 телдә дә рәхәтләнеп сөйләшә. Сәлам, Самира, тагын чыктымыны? Мандара, Хаҗи Камил, шундый матур сахна, тамашачылар сиңа карап тора. Бу фестиваль шундай, синең белән минем кебек оста балалар күп монда. Оста дибитә, бездән дә остарак, зур абый-апалар бар бит монда. Аларны карап тору үзе рәхәт. Конферанс, хореография, ансамбльләр, вокал, соло, барлыгы 7 номинация. Көндәшлек зур. Гала-концертка эләгер өчен нинди чыгыш ясарга? Жюридагылар киңәшләрен бирә.
Беренчедән артист булырга кирәк. Менә сәхнәгә чыккач, син үзеңнең энергияңны бир. Үзеңнең сәләтеңне күрсәт. Син катнашучы түгел, син артист булып чыгарга тиешсең бу сәхнәгә. Киңәш тәкъдимнәрне алар катнашучыларга түгәрәк өстәлләрдә дә җиткерә. Нинди кимчелекләр бар, нәрсәне үзгәртергә кирәк, очрашуларда шул хакта сөйлиләр. Киңәшләренә колак салалар. Соңгы елларда милли җыр биюләргә игътибар артты дип сөенә жюридагылар. Түгәрәк өстәлләр һәрбер зонада үтә. Ул обратная связь дип атала. Жюри әгъзалары һәр көнне без язып барабыз, һәрбер җырны, һәрбер катнашучыны язып барабыз. Нинди плюслары, минуслары һәм менә шул түгәрәк өстәлләрдә укытучылар килеп, без аларга барысын да сөйләп бирәбез. Киңәшләрне тотып, җитешсезлекләрне төзәтергә вакыт бар әле. Арча зонасыннан финалга 78 номер үтте. Иңнәр Уникста узучы суперфиналда көч сынашачак. Созвездие ул искиткеч проект, ул бездә генә шундый. Татарстаныбыз безнең гел алдыңгы, бөтен Россия безгә карап соклана. Фестивальнең гала концерты исә апрель ахырында Пирамидада үтәргә тиеш. Достар, бүгінгі тапшыру башында бізде зур қунақ була дип әйтүем бер дә юкка түгел. Ә инде кунакны чакыру сәбәбе ул да булса ТНВ каналы быел 20 яшь. Һәм шул уңайдан безнең бүген студиябыз кунагы атказанган сәнгать эшлеклесе һәм инде дәү әниләрнең дәү әнисе барыбыз да яратып, сагынып карап торган Әлфинур Хисами бүген кунакта. Һәм инде аның белән бергә бүген минем иптәш алып баручым, ул да бүген кунак Шулпан Хазиева, чөнки ул да үзенең телевизион карьерасын нәкъ Әлфинур белән бергә күчтәнәш тапшыруында башлап җибәрде. Сәламнәр барыгызга да. Сәлам. Сәлам. Сәлам тагын бер кат дигән. Сәлам. Инде Әлфинур апа, караз, иң беренче мине иң кызыктырган сорауны сезгә бирәсем килә әңгәмә башында. Менә Шулпан белән эшләп киләм бит инде. Төрле вакытларда булгалы, әйме? Менә иң беренче ул телевидение сезнең янга килде, әйме? Менә шуның турында әйтеп китсәгез иде, каушый идеме, буталай идеме вакыты белән. Әзрәк шаяртайм, ничегрәк иде ул. Шулпанның килеп керүе искитмәле бер матур мизгел булып күңелемдә саклана. Ул шул хәтле якты йөз белән, якты өмет белән дәванием дип килеп кочаклап алулары. Нәкъ безнеке кебек дәвәти мәчеткә барды, ә без дәвани белән тәмнәй берләр төшерде. Бик дөрес әйтәсең, кызым. Аннан соң ул бит иң беренче Тукай аенда, Тукай туган айда, шушы Тукайның шигырьләре белән алар бер төркем булып килеп керделәр. Тукай шигырьләрен сөйләп, матур итеп. Шул хәтле якты булып күңелемдә саклана. Мин аны хәзер менә күргәч тә яшьләр тукталышында карыйм да, бу бит минем Шулпаным дип сөенеп, аның беренче килгән мизгелләрен хәтерлим. Ул аннан соң шундый җиңел әйбәт кирип китте. Һәм инде аннан бераздан соң шалтырата, дәвани минем сеңлемнең дә бит катнашасы килә дип, үзенең сеңлесенә үзе сценарийлар әзерләп, шулай итеп икесе бергә. Зилә белән икесе бик матур булып шундый. Төнлә йылы сценарий өйрәнүләрен әрәмгә булмаган икән. Дөрес, яхшы булган, я. Юк, ярый да, мәсәлән, без хәзер сценарийны съемкаларны беренче сәгать алдан язабыз. Анда без сценарийны бер атна алдан өйрәнә башлыйсың. Аннары буталсам йылый башлый идем әле мин. Менә синең иң беренче күчтәш тапшыруына килгәннең исеңдәме? Менә синең версияңда ишетеп киләсе килә, Әлфинур апа дөресен әйткәндер дип уйлыйм инде. Менә синең версия ничегрәк? Руслан, мин дөресен әйткәндә киченәрсе ашаганда хәтерләмим, монда 15 ел булганы белән хәтерләмим инде. Чөнки күченәш ул миңа үзе бер шундый озын, көн кебек тоела хәзер. Ләкин алай да минем уй фикерләрем әле һаман да истә. Мин күченәшкә барганда һәр вакытта да бәйрәмгә кебек килә идем. Ярый да, мәсәлән, хәзер дә без съемкаларга киләбез һәм барым янда ничектер эш кебек кабул итәм. Нидер җаваплылык сизәм. Ул вакытта бәйрәмгә барган кебек. Ул вакытта инде җаваплылык, мин үземне эшкә йөргәндә белмәгәнмен инде ул вакытта. Ләкин менә чынлыкта да күчтәнәч булмаса, менә мин хәзер монда утырып тормаган булыр идем. Ансы рәхмәт сезгә, Әлфинур апа, Шулпанны кабул иткәнегез өчен, минем шундай иптәш алып баручы булганга бик зур рәхмәт сезгә. Һәм шуны беләсем килгән, мин түгел, тамашачыларны да беләсе киләдер. Күчтәнәч тапшыру менә мин үземне хәтерләгәннән бирле килә бит, барыбыз да яратабыз. Менә
башланып кетуі турында бірінші сөзбен әйтеп кетсеңіз, ничек башланып кетті, идеясы қоян келді, кім ойлап таптан, ничек керек? Онсы идеясын Рамилә инде иң беренче. Менә уйлаганда, без аң белән бик дус, бик тату эшләдек. Мин инде Девани белән үскәнлектән, авылда мин үскән чорда, шул хәтле авылда ялгыз әбиләр бик күбәйеп, без инде ул заманда Тимурчылык заманы бит. Бөтен әбиләр янына йөрибез, аларның бөтен сүзләрен ишетеп, тыңлап. Шуннан гел мин еш әйтә торган идем инде Рамиләгә. Менә Девани шулай әйткән, уланы ничектер эләктереп алган, журналист бит инде. Туктәле менә безгә балалар белән шундый тапшыру ачсак дип. Деваниләрнең киңәше, Девани янында үскән балаларның, Деваниләрне тыңлаган балалар ничек булалар, мен шул уйлаганда, иде шулай эшлик дип инде ул җитәкчеләргә кергән әлбәттә инде. Аны Миләүшә Ләбина бик хуплаган, Ишат Юнусович та инде күтәреп алган, һәм инде кемне алабыз Девани дип. Менә Девани шын Девани. Ул чакта минем аныкларым да, үземнең балаларым да мәктәптә укыйлар. Мәктәптә. Мин шуннан ул шул хәтле зур җаваплылык булып тоелды. Мин шундый яшәтәсем килде шушы тапшыруны менә чын күңелемнән. Их, озын гомерле булсын, дәвамлы булсын, һәрбер тапшыруга мин менә үлеп битеп, яратып, сагынып менә көтеп аладыр инде. Оннан соң шушы Деваниләрнең алар бит инде миңа биргәннәр, нәрсәдер салганнар күңелемә. Менә шуларны нәниләргә, кичкенәләргә җиткерәсем киләдер. Мин үзем дә үсмер чактан берле үз-үземне белгәнем берле мин кичкенәләрне, балаларны бик яратам, бик алар белән сөйләшергә, уртак тел табырга, алар белән нәрсәдер эшләргә, уйнарга. Менә шу Деваниләрнең кич утырып сөйләгәннәре, аларның ниләр күргәннәре, аларның белгәннәре, алар бит бик хикмәтле кешеләр инде. Безнең заманда әле авылгайларга җыелалар иде. Деваниләр бөтенсе, яниләр бер җиргә китсә инде, бер йорттан алар киләләр, шунда төрле уеннар уйныйлар. Шулар барысы да бит минем күңелемдә калган инде, сеңеп бөтенесе аларның киңәшләре, әйткән сүзләре. Менә шул буыннар чылбыры өзелмәсен дигән уй менә Рамиләгә менә шушы уй килеп, аны шулай язып, күтәреп чыгып, аны хуҗаларыбыз хуплап, менә бу шушы көнгә хәтле яшим, шул хәтле рәхмәтле бу күчтәнәч тапшыруына. Әлеге проект чыннан да теге күпме көч куйган. Менә Әлфәр апа, менә әлеге тапшыруына башлап җибәргән һәм команда турында. Башлап җибәргән команда бүгенге көнгә кадәр ничә кеше кемнәр эшләгән турында әйтсәгез. Шәүкәт Бектимиров Девати булып, мин Девани булып инде, шушлай бергә ул Россиянең һәм Татарстанның халык артисты бит инде, шундый зур кеше бит инде ул безнең өчен. Шундый рәхәтләнеп аның белән башлап җибәрдек бу тапшыруны. Оның сәламәтлеге буның аркасында анан соң ул бик эшли дә алмады озак гомерләр. Минем үземә генә калды. Шуннан инде юк, барыбер бу Девати кирәк, балаларга Девани дә тигез булырга тиеш дип, анан Девати булып инде ирем Зәйтүн, Аллага шөкер. Менә онсы бигрәк тә чыннан да менә балалар хәзер дә Девати белән Девани бер гаиләнәме. Менә бу безнең Ходай Тәгалә моны үзе китерде шикелле булды. Чөнки шын Девани инде миңа шаярта башладылар, балалар үсәләр бит инде. Әгәр дә сез шын Девани булмасагыз, бу кадәр белгән юк иде әле минем үз ара инде. Тора-бара Шәүкәт абый китте инде ул сәламәтлеге аркасында чыга алмый башлады. Аннан безнең инде редакторыбыз бик безне шундый шатландырып, башта без Рамилә белән эшләдек. Аны Рамиләнең эшләре күп бит инде, аның һәр кайсына җитешергә дә кирәк. Килде безгә инде Резидә без ул инде безнең өчен бик тырышып, шул хәтле яратып эшли башлады ул безнең белән. Аннан режиссер булып Әлфинур Фатихова без инде аның белән күптәннән таныш, бергә театрларда, бер театрда эшләгән кешеләр бит. Ул йомшак кайналып китте инде. Хәзер инде ул ялпай безнең белән ул режиссер булып эшли башлады. Менә шулай итеп туллана барып, матур гына яшәп киттек инде. Иң шатлыклы көннәребезнең берсе бу инде 2009 елда без ТФ премиясына менә шул турында стрессе килгән. Шул хәтле зур куаныч булды безнең өчен. Көтелмәгән. Без инде яна шул әйтте бит әле минем шулпаным. Нидә без инде анда туган авылда эшлидер идек. Шундай яңа ел кичәсен ясадык инде. Балаларга бит инде һаман үзебезчә инде тырышабыз, яңарак, матуррак күңелләргә китәсе килә. Без моны яздык. Безнең монда кайсы әйберләр төшеп калды. Ниндидер бурак килеп чыкты, шуннан яңа баштан без булмады инде дип икенче атнада яңадан килеп яңадан яздык, конкурска җибәрделәр.
Шул җибәрү менә нинди безгә бәхет китерде. Менә көтелмәгән шатлыклар була, көтелгән шатлыклар булаймы? Көтәсең, әмма ләкин менә ниндидер дулкынлану белән көттек. Һәм инде шундый зур җиңү килде безнең өчен. Әле ул чакта Таймурда беренче ТФИ иде ул безнең. Шундый зур. Менә бу нинди мөгъҗиза, чыннан да менә бик теләп, бик яратып эшләсәң, чыннан да менә тормыш таква хыяллар. Ул чынлап та аны күпме кеше яратып, ул бер сүзсез иң яхшы тапшыру дип әйтсәк була җир йөзендә дә. Һәр вакытта да актуаль. Һәр вакытта да актуаль. Бөтенебез карыйбыз һәм инде киләчәккә дә аның гомере озын, мәңгелек булсын дип өмет итәбез. Рәхмәт Гөлнур. Теге алга таба да безнең тамашачыларга сөендереп торырга. Күчнәш турында, тема турында гомумән сөйләшеп киттек, әйме? Тик безнең бүгенге чыгарылышыбыз әле шаярту көнне 1 апрельгә багышланган. Шуңа күрә безнең сезнең белән бүген әңгәмә генә түгел, кичкенә генә бер уенда булачак. Әлеге уенда 8 сүрәт һәм 8 сүрәттә ТНВ һәм Шаян ТВ каналының тапшырулары яшерелгән. Сезгә шуларны танып белергә кирәк була. Әзерме? Әзер. Башлыйбыз алайса. Әйдә. Киттек. Хәзер ни тапшыру яшерелгән? Ой, мин белән. Бу башлаткыч түгел микән? Әлбәттә, дөрес, башлаткыч. Шулпанга әлегә бер бас дип торабыз. Дәвам итәбез. Әлеге сүрәттә тапшыруның исеменең хәрефләре урыннары белән алыштырылган. Нин тапшыру дип уйлыйсыз? Беләсеңме дип уйлыйм? Яшьләр туктагыш. Юк. Монда ике сүз, тик бүтәнрәк. Шаян балалар түгелме? Шаян балалар. Шаян балалар дип язылган. Алга таба дәвам итәбез. Монда барсы да әйтелгәндер дип уйлыйм, нинди тапшыру икәнен. Ике сүрәт, ике сүздән тора. Әлеге тапшыру. Идеяларың бармы дип уйлыйм? Менә бу хатын нәрсә эшли? Хатын дип әйтәм, бу кыз. Кем беләсеңме? Әйтәле. Бу Таяның ноктасы булырга тиеш. Таяның ноктасы. Кем таный? Кем нәрсә дип Менә мен белмим. Мин гомер буе карый торган, яратып карый торган. Әлфәрәпә әзгенә ялгышасыз, әле бик яшь проекттә ул. Әлеге сүрәтнең исеме җисеменә проектына туры килә дип әйтсәң дә була. Юк. Сәнгать белән бәйле. Бу бит инде бисерлар булып чыга. Әйе. Һәм татарчасы? Сөйлән. Афәрин, Сөйлән музыкаль проекты. Һәм алдагы сүрәт. Нәрсә булырга мөмкин? Бу Моннан бәлки монда барган сайын сорауларды җиңелгә бара. Мәзәкләнә. Әйе. Юк, бу нәрсә бу бит инде. Канал проект бар. Бу банкның түгелме соң инде? Банкы дөрес үзен әйттек. Банкның үзен куйсам бик җиңел булыр дидем. Шуңа Консервбанксын куеп тордык. Әлеге сүзләр инде ул тапшыру дип әйтсәк була. Көн исемнәре бирелгән 7 көн. 7 көн шулай бит инде. 7. Бу 7 көндә бара торган. Юк, ТНВ программа. Хәзер. ТНВ тапшыру түгел микән бу? ТНВ каналына бара торган тапшыру. Рус телендәме? Рус телендә. Семней? Семней. Әйе, дөрес. Ай, рәхмәт, кызым. Менә малай. Кемнәр сүрәтләнгән? Бу халыклар дуслыгы. Ни Сабантуй түгел инде. Әйдә Татарстан. Тапшыруның исеме кирәк. Тапшыруның исеме. Әйдә Татарстан. Юк, әйдә Татарстан түгел, тик сез якын, кемнәр сүрәтләнгән икән әйтсәгез дә. Татарлар тапшыру. Әйе, татарлар тапшыру. Афәрин. Әйе, нәрсә күрәсез? 20. 9 тула 20 минут. Бу әбе бәлки вакыты түгел микән ул тапшыруның чыга булырга торган? мөмкин. Тик интернеттан кирип барырга ярамый. Күчтәнеш тапшыру түгел микән? Бу Абдулла Алиш түгелме? Нәгүзе? Һәм? Абдулла Алиш. Кичкә киятләр түгел. Афәрин, кичкә киятләр. Кичкә киятләр тапшыру өчен ки. Балалар шагыйрь һәм инде кичкә вакытта билгеләгән, сез дә карарга онытмагыз. Дөрес. Һәм шулай күчтәнеш тапшыруын карыйбыз. Яшәр тулашны. Инде әлеге уенны төгәлләдек, ялгышмасам, 3 булды монда. Әйе. Дуслык җиңде. 8 сорау. 5. Нинди алай булсын инде. 8 сорау, 3. Инде Әлфир апа, бик зур рәхмәт әйтәсе килә бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен. Һәм инде Шулпан, сиңа да бик зур рәхмәт бүгенге тапшыруга кунак булып килгәнегез өчен. Шакырганың өчен бик зур рәхмәт. Яра, чакырып торырмын мен сине тапшырса, дим. Инде кызга чакыршы, вакытыбыз чикле. Әйдәгез, хәзер үзебез элеккегечә ияләнгән кебек саубашлыйлар дип уйлыйм. Элеккечәме? Әйе. Яра, Айса, мин булай гына. Хош-хош, алар саубаша. Әйдә дә менә.
Инде алдағы тапшыруларда очрашканга кадәр дип саубуллашып торабыз. Сау булыгыз. Хуш-хуш.